Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без сезгә милләт тормышында булган мөһим һәм кызыклы вакыйгаларны җиткерәбез. Бүген безнең программада Милли шура утырышында нинди сораулар күтәрелде? Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Узган елның 1 декабрь көнне Бөтен дөнья татар конгрессы Милли шура утырышында 2022 елның шигары без бергә, безнең көч бердәмлектә дип кабул ителде. Габдулла Панаевның тууына 160 ел тулды. Бу бик күпкырлы шәхес иде, бик актив, энергияле, батыр. Оренбург шәһәренең Тургай татар халык ансамбленә 25 ел. Алар җыр биюне яраткан, татарның моңын сөйгән кешеләр. Казанда Әлфия Нурхәмәтованың күргәзмәсе ачылды. Бу күргәзмә минем яз турында күргәзмә, чөнки яз битен ул яңарыш, яңа җырлар, яңа идеялар, чәчәк ату вакыты. Тапшыруыбыз ахырында көрәшчеләр сәхифәсе. Без тарихлы халык, көрәшнең тамыры тирәндә. Һәр чорның үз батырлары бар. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Васил Шайхразиев катнашында Бөтен дөнья татар конгрессының Милли шура утырышы узды. Анда 10-нчы Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыенында катнашучы Милли шура вәкилләре белән фикер алыштылар. Вакыйгада нинди сораулар күтәрелде? Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Узган елның 1 декабрь көнне Бөтен дөнья татар конгрессы Милли шура утырышында 2022 елның шигары без бергә, безнең көч бердәмлектә дип кабул ителде. Шул ук елны Бөтен дөнья татар конгрессын 2022 елга эш планы расланды. Менә бу шигар бик дөрес дип уйлыйм мин. Чөнки без бергә булганда, бердәм булганда һәм барыбыз да бер юнәлештә эшләгәндә генә безнең эшләребез зур булачак, безнең эшләребез нәтиҗәле булачак һәм алар күренеп торачак, күзгә күренеп тора торган эшләр булачак дип уйлыйм. Хәзер инде мин тәкъдим итәм, Милли шурада гәштән безнең 75 Милли шура әгъзасы бар һәм шушы 75 әгъзаларның залда 41 һәм Zoom нигезендә 17 кеше бар. Шулай итеп, без 58 кеше кворум бар. Рөхсәт итсәгез, үзебезне эшне башлап җибәрик. Эш планы буенча 2022 елның башыннан Васил Шайхразиев җитәкчелегендә Россия Федерациясе федераль округларында татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре һәм активы белән очрашулар узды. Идел буе федераль округы Уфа шәһәрендә, Урал федераль округы Курган шәһәре, Идел буе федераль округы Сарытау, Үзәк федераль округы Орехово-Зуево шәһәре Мәскәү өлкәсе, Себер федераль округы Новосибирск шәһәре, Ерак Көнчыгыш федераль округы Амурдагы Комсомольск. Беренче үзебезнең җитәкчеләргә, активларга безнең исемнән зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Чөнки һәр бер җирдә безне зурлап каршы алдылар, оештыру чараларын ныклап әзерләделәр. Җитәкчеләргә, губернаторларга һәм шәһәр нурларына һәм министрларга һәм очрашып, үзебезнең рәхмәтебезне һәм татар халкының безнең автономияларның үзәкләренең ничек эшләгәннәрен бүтән анда яшәгән халыкка күрсәтеп кайтты. Шуңа күрә Аннан сүзне Бөтен дөнья татар конгрессы Милли шура рәисенең 1 урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Шакировка бирелде. Ул Бөтен дөнья татар конгрессының 8-нче съездын үткәрүгә әзерлек турында сөйләде. Үткәрү датасын 2022 елның 30-31 июль, 1-2 август көннәренә билгеләдек. Бөтен дөнья татар конгрессының халыкара берлегенең чираттагы 8-нче съездының программасы ул 30 июль көне делегатларның һәм шәрәфле кунакларның килүе, 31 июльгә Болгарга бару, 1 августта Бөтен дөнья татар конгрессының дискуссион мәйданчыклары һәм төрле секцияләр эше, Бөтен дөнья татар конгрессының 30 еллыгына багышланган тантаналы мәдәни чара һәм төп көн ул 2 август. Бөтен дөнья татар конгрессы халыкара берлегенең чираттагы 8-нче съезды. 8-нче съездын үткәрүгә әзерлек эшләре инде бүгенге көннән үк башланып китте. Инде әйткәнебезчә, Казанда 10-нчы Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены уза. Бу хакта киләсе тапшыруларыбызда җиткерәбез. Тулырак халкым минем тапшыруында карарсыз. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан.
Devam итәбез. 15 мартта педагог җәмәгать эшлеклесе Габдулла Апанаевның тууына 160 ел тулды. Узган гасыр башында ул татарның милли күтәрелешенә, милли мәгарифенә зур өлеш керткән шәхес. Октябрь инкыйлабын ул кабул итми һәм хаксызга большевиклар тарафыннан атып үтерелә. Габдулла Апанаевның ачы язмышы турында Айзат Шәймарданов. Габдулла Габделкарим улы Апанаев күренекле дин әһеле һәм җәмәгать эшлеклесе. Ул 1862 елның 15 мартында Казан Саудагәрия галисендә дөньяга килде. Шиһабеддин Мәрҗәнина мәдрәсәсендә укыган. Соңрак аның Киевы булып китте. Габдулла Апанаев 19 гасыр ахырында, 20 гасыр башында ул бик актив эшләде. Хәзерге Балтач районында туган Габдулла Апанаев мәдрәсәне тәмамлагач Төркия һәм Мисырда белемен арттыра. Кире ватанына әйләнеп кайтканнан соң муллалыкка имтихан тапшыра һәм 1890 елдан Печән базары мәчетендә иңелек 2нче имам, соңрак төп имам хатип булып хезмәт итә. Габдулла Апанаев үзенең тормышын татарның милли күтәрелешенә багышлый. Иңелек мәчет каршындагы мәдрәсәдә реформа ясый. Үз йортын мәдрәсә өчен тапшыра. Уку әсбапларын яңарта. 19 гасыр ахырында зур җәдид мәдрәсәсе оештырган. Бу мәдрәсәсендә күренекле татар язучы Аяз Исхакый, татар шагыйре Наҗиб Думави, журналист һәм педагог Ахмед Хади Максуди, укыганнар һәм эшләгәннәр. Үз Апанай мәдрәсәсен ачканда анда барлык 50 шәкерт кенә булган. Әмма аның эшчәнлеге нәтиҗәсендә ул мәдрәсәгә сәләтле алдынгы мөгаллимнәрне тарту, мәсәлән Ахмед Хади Максудины чакыру һәм башка мөгаллимнәрне тарту ул мәдрәсәне тиз вакытта иң абруйлы мәдрәсәләрнең рәтенә кертә һәм менә документларны карасак, анда ялышмасам 150 шәкерттән 100дән артыгы чит төбәкләрдән килгән шәкертләр була. Димәк, бу инде бу мәдрәсәнең абруе турында сөйли. Монда Казан халкы гына түгел, татарлар яши торган башка төбәкләрдән дә шәкертләр килергә укырга омтылалар. Габдулла Апанаев татар дөньясының иҗтимагый тормышында зур роль уйный башлый. Публицистикада, сәясәттә үз сүзен әйтә. Азат милли либераль газетасын төзеде, аны редакцияләде. Бу газетада ул күренекле татар драматургы Галяскар Камал бергәлеп эшләде. 20 гасыр башында ул Иттифак Муслимин партиясының оештыручыларының һәм җитәкчеләреннән берсе иде. Шул ук вакытта Казанның хәйрия җәмгыятен җитәкләгән күп төрле юнәлештә эш алып барган. Еще в 1905 году татарские буржуазные националисты создали свою партию Иттифак аль-Муслимин, Союз мусульман. Объявив ее защитницей интересов всей нации, они пытались отвлечь трудящихся татар от революции. Әлеге мустақил фикерле актив эшчәнлек иссез калмый. Иттифак аль-Муслимин фиркасының активистларын эзәрлекләү башлана. 1908 елда Шират Габдулла Апанаевка да җитә. Ул Галимҗан һәм Салихҗан Баруди Абдулхамид Казаков белән 2 елга Вологда губернасына сөргөнгә җибәрелә. Менә бу фото сөргөндә төшерелгән. Кире Казанга кайткач та Апанаев еш кына эзәрлекләүләргә дучар була. Барысына да ноктаны хакимияткә большевиклар килүе куя. Габдулла Апанаев Октябрьская революция кабул итмәде. Большевикларга каршы эш алып барды, хәтта милли матбугатта да төрле мәкаләләр бастырды. 1919 елда ул атып үтерелә. Габдулла Апанаев ул Шиһабеддин Мәрҗәнинең кызы Биби Хавага өйләнгән, күп балалар булган. Туганнар бу Апанаев нәселе, аның бер туганы Бадретдин Габделкарим улы Апанаев, ул беренче гильдия купец. Революциядан соң Төркиягә эмиграция китте.
Башка балалары ничек зәрлекләгәннәрме, аларны тотканнармы, әллә инде алар качып теге башка шәһәрдә яшәгәннәрме? Мен беләм, аның өлкән улы Яхья, ул беренче бөтен дөнья сугышында һәлак булды. Солдат булып китте, фронтка, анда һәлак булды 16 елда. Башкалары анда исән-сау калганнар, анда аннан потомкилар булганнар Казанда. Хәзер дә яшиләр. Бүген мәгърифәтче данлыклы династиядан булган Габдулла Апанаев турында ни кызганыч бер китапта бастырылмаган. Аның турында бары энциклопедик җыентыкларда гына укырга мөмкин. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан. Сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Оренбург шәһәренең Тургай татар халык ансамбленә 25 ел. Алар җыр биюне яраткан, татарның моңын сөйгән кешеләр. Казанда Әлфия Нурхәмәтованың күргәзмәсе ачылды. Бу күргәзмә минем яз турында күргәзмә, чөнки яз бит ул яңарыш, яңа җырлар, яңа идеялар, чәчәк ату вакыты. Тапшыруыбыз ахырында көрәшчеләр сәхифәсе. Без тарихлы халык, көрәшнең тамыры тирәндә. Һәр чорның үз батырлары бар. Ирешелгән казанышлар белән бүгенге яшәеш. Оренбург шәһәренең Тургай татар халык ансамбле оешуына ширек гасырдан артык. Бу вакыт эчендә иң мөһиме милли үзаңлы кешеләрне туплый алганнар. Тантаналы кичә татар драма театрында узды. Сүз Фирүзә Сәләмовага. Оренбург татар драма театрында шәһәрнең Тургай халык ансамбленең чираттагы язгы концерты. Концерт алдыннан соңгы әзерлекләр. Илфат Батыршин, Аграр университеты студенты, Тургай ансамбленә 3 ел йөри. Мин укыйм, эшлим, профессионал биюче булмасам да, бар бүтән чараларда да катнашырга тырышам. Менә отчетный концертка да тиз-тиз генә әзерләнеп, биюләр әзерләп килдем. Булай итеп җырлау өчен туган телне яхшы белергә кирәк. Шәһәр татар иҗтимагый хәрәкәтенең 27 ел элек ирешелгән казанышларның берсе өлкә үзәгендә татар халык ансамблен оештыру иде. Чишмә башында ук даими җитәкчеләре. Безнең ише Тургай ансамбле үзенчәлекле, ни өчен дигәндә безнең гармунчыларыбыз бар, Аллага шөкер гармунга җырлыйбыз. Шуннан соң безнең ирләребез бар, ирзатларыбыз бик күңелле, алар белән бергә җырларга хурларыбызны. Тургайның ширек гасыр вакыт эчендәге зур эшләренең иң мөһиме милли үзаңлы, булдыклы кешеләрне барлау, топлау булгандыр. 8 ел эчендә күрдем, безгә корал буенча баян гына булды. Башка инструментлар бездә юк. Мандолин дисеңме, башка төрле домра дисеңме, андый нәрсә юк. Әгәр дә шундый инструментларыбыз булса, һәрберебезнең бәлки теләге булыр, уйнап карап, өйрәнеп, баллар, яшьләрне бәлки килгән булырлар. Мин гомер буе сварщик булып эшләдем, электросварщик булып. Барыбер төтен иснәсәм дә тавышым калды. Моннан 40 еллар элек Казан ягыннан килеп урнаштык шушы Оренбург өлкәсенә, Оренбург шәһәренә. Хәзер менә 40 ел инде шушында яшим. Ишетеп алдым, кайдадыр Тургай бар безнең Тургай ансамбле. Шунда киттем. Менә хәзер ничә ел инде катнашып, җырлап шушы Тургайда, авылларда, шәһәрләрдә йөреп концертлар куябыз. 27 ел дәвамында уңышлар да бихисап. Төрле бәйгеләрдә җиңүләр яулау, өлкәдән тыш күрше төбәкләрдә чыгыш ясау, интернет киңлекләрендә дә үзләрен таныту. Без инде интернет аша эшләребезне алып бардык. Мәскәүдә, Магнитогорскида, Сочида узган халыкара конкурсларга катнашып, без анда лауреат исемнәрен алдык. Халык мәдәни елы кысаларында узачак конкурска без катнашырга тиешбез. Ара әзерләнергә кирәк. Шулай ук март аенда безнең эшләребез бик күп тора. Барысы өчен дә
Хаваскар артистларга томошачы рәхмәтле. Тургай ансамбле өлкәбездә бердән-бер татар хаваскарларның җырмың яраткан кешеләре эшли монда. Лайыклы ялда булуларына карамастан, армый талмый, язмы, күзмы, кышмы. Алар да ике гармонист хәзер, алар җыр биюне яраткан татарның моңын сөйгән кешеләр кыска гына әйткәндә. Яратып карайбыз, анда бик матур җырчылар күп бит инде, биючеләр, сүз осталары. Алар даими выступать итеп торалар бит инде. Шуңа күрә һәрвакыт килергә тырышабыз, күрәбез. Оренбургдан Фируза Абсалямова, татарлар. Татар халкының гореф гадәтләре, милли бәйрәмебез Сабан туй, татар авылы күренешләре, мәчетләре. Буларның барысында Әлфия Нурхәмәтованың рәсемнәрендә күрергә мөмкин. Татарстан халыклары дуслыгы йортында аның язгы вернисаж дигән күргәзмәсе ачылды. Бирдә Әлфия ханымның колак сыман чигү үрнәге белән ясалган калфакларын да тәкъдим иттеләр. Тулырак киләсе сюжетта. Күргәзмәне татар көйләре, татар биюләреннән башлау юкка түгел. Әлфия Нурхәмәтованың һәр иҗат эше миллилек белән сугарылган. Аларда безнең татар авыллары да, бәйрәмнәребез дә, милли ашларыбыз да урын алган. Мисал өчен Нурлы җомга картинасы. Ни өчен ул Нурлы җомга? Чөнки мөселманнарның битендә атнадагы иң мөхтәрәм көн, иң улуг көн җомга икән. Стәл ортасында күрәсез самавар гөрләп тора, бәлеш салынган, чәкчәкләр, ике шинаяк күрәсез анда. Анда тәрестендә яран гел, кайдыр ерактан да күрәсез сындык, анда шамаил да күренеп тора. Димәк инде менә карты киткән җомга намазына, менә карты китә иптәше. Татар халкы өчен атлар һәр вакыт кадерле булган. Сабан туйда соңгы килгән малкайны жәлләп, тырышлыгы өчен сөлгеләр биргәннәр. Рәссам халкыбызның бу гореф гадәтендә игътибарсыз калдырмаган. Безнең Азия ул нык милли җанлы, татарлык кеше булган ханым безнең. Әле ул бит музейда директор булмыш, анда шулай күп башкара. Әмма ләкин бу кигә шаккаттым, танымасы булмыш үскән шулай. Андагы теге кешеләр байлыгы, андагы шушы менә бу халатны бирә белү шаккатыды бүген. Ихасан әйтәм, чөнки аның шулай вакыты әскибе киеме менә эшендә үзенең эшендә инде. Монда каян вакыт тапкан танырлык түгел. Шын менә ул адресен бәйләнгән. Менә ул һәр безнең кешеләр патшасы. Эшләрем иделенеп тора икән. Бер елын торган икән ул эшләп бетерне. Карым да мәргә, кирдән төшерәндә стенадан. Киридән утырып эшлим. Чөнки күз битәчә күрә башлый, нидер башка нюансларын күрә башлыйсың. Шул эш тагын берничә ел әле дәвамында ул эшләнеп бетерелгән. Әлфия Нурхәмәтова Аксубайда яши, эшли. Шуңа да аның иҗаты аша әлеге районның табигате, мәчетләре белән якыннан таныша алабыз. Рәссам гомумән тамашачыларга дөньяның матурлыгын күрсәтергә тели. Кыен вакытларда авыр уйлардан арыну өчен табигатькә мөрәҗәгать итәргә чакыра. Бу күргәзмә минем яз турында күргәзмә, чөнки яз битен ул яңарыш, яңа чырлар, яңа идеялар, чәчәк ату вакыты, көн озыная, табигать уяна. Минем дә шунда кышлар үтеп, язлар килде, әлхәмдуллаһка шөкер, матур язларны күрергә насыйп итә Аллаһ Тәгалә. Һәм шушы язгы төсләр, чәчәк ату, алар үзенә бер төрле битене менә бик матур эштән кайтканда яки эшкә барганда, урманда барганда, кышлар сайрый матур итеп бит, яфраклар, яфрак яра бит матур. Менә шушыны инде мин үземнең эшләремдә дә күрсәтәсем килде. Автор үзе дә һәр вакыт милли киемнән, башында калфак. Ул инде 8 ел дәвамында колак сыман чигү техникасы белән эшли. Бу элек-электән Казан татарларына гына хас алым булган. Татарстанның милли музеенда 19-нчы гасыр калфагы саклана. Әлфия Нурхәмәтова аны күреп, торгызу идеясе белән яна башлый. 2 ай дәвамында эшләп, күптән түгел генә төгәлләгән. Бик четерекле, авырыш, зак, һәрбер чәчәге, һәрбер тажы аның аерым баштан эшләнелә. Аннан соң инде чәчәккә җыела. Шын материаллар алдым, менә бу эффект шын тукымалар, барысы да ленталар, бархыт шын, һәм инде менә канитель менә бу лекегә ничек менә эшләнелгән. Шушы формага китереп, шушы размерларын алып инде, аны менә шулай килеп чыкты, шундый калфак реконструкциясы да минем калфактан менә 19-нчы гасырның. Бүген бу калфаклар инде алар минем выкройкаларынан башлап, идеясынан башлап барысында үзем эшлим аларны. Алар төрле формада бар минем, такыя калфаклар да бар, зур калфаклар да бар, менә мондый җәйге вариантлары да бар калфакларның. Бүген бик зур бәйрәм безнең өчен, художниклар өчен.
Biz bik şatlanıp keldik bu beyramga. Картиналары бик матур. Есть своеобразие, на самом деле, пейзажи, натюрморты, они такие немного декоративные, но у нее весь подход декоративный, потому что она видно, что много этим занимается именно в декоративном, в окружательском отношении. Вот у нее тут колпак, там тюбетейки украшает. Вот эти узоры, татарские узоры, в какой-то мере, может быть, они в живопись переходят, то есть они сочетаются вместе. Рәссам Идел буе Булгарында ислам дине кабул ителүгә 1100 еллык датаны да игътибарсыз калдырмаган. Бу аның соңгы эшләреннән. Күргәзмәдә 21 картина, 10 калфак, паннолар, букчалар. Күз явын алырлык иҗат эшләре белән 22 мартка кадәр хозурланырга мөмкин. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Һәрбер халыкның ата-бабасыннан калган борынгыдан безнең көннәргә кадәр сакланып килгән шөгыле, гореф-гадәтләре, уеннары бар. Милли көрәш безнең өчен шундый мирас. Татарлар тапшыруында чыгып баручы көрәшчеләр сәхифәсе тамашачыларыбыз күңеленә хуш килде. Һәр атна сайын без сезне татар көрәшенә бәйле күп кенә кызыклы фактлар һәм төрле чор батырлары белән таныштырып бардык. Бүген сәхифәнең беренче чыгарылышын кабатлап күрсәтәбез. Кешелек тарихының кайсы гына чорын алып карасак та, һәр халыкның бурынгыдан килгән үз көрәше булганлыгын күрәбез. Менә бу рәсемгә күз салсак, ул бурынгы греклар илендәге каберлектә табылган. Археологлар һәм тарихчылар аны безнең эрага кадәрге 3000-нче еллар уртасына карый. Һәм ул әлегә көрәш дөньясындагы иң бурынгы табылдыктан санала. Икенче рәсемдә Мисырдагы Бен Хәсән гыйбадәтханәсенең диварларында сакланып калган көрәш күренешләрен галимнәр безнең гасырга кадәр 211 елга карый дип исәплиләр. Ә менә монсы Алтай якларындагы Ордос дигән урында табылган каеш каптыргычындагы бронзадан куеп ясалган көрәш сурәте. Биредә ике атлының төрки халык вәкилләренең ашыккан җирләреннән тукталып көрәшүләре сурәтләнгән. Ул безнең көннәргә кадәрге 3-1 гасырларга карый. Көрәш тарихы турында сөйләшкәндә беренче кул язмалар да исәптән төшми әлбәттә. Бу китапка кергән язмаларның берсе 13-нче гасырга карый. Аны безгә тарихи язмалар калдырганнар. Болгар Капшак, Төрки егете Лашын Хишам деген егет, бәрелешләрен берсе вакытында куллыкка төшә, аны алып китәләр бүтән илгә. Һәм аны саталар кул базарында Мисыр солтанына. Дәрәҗәле кешеләрнең берсенә әйләнә. Шуннан соң моны алалар солтанның сарайына, солтанның киңәшчесе итеп. Бу монда эшләгәндә, көрәштә, андагы алымнарга, бүгенге әйтеп әйткәндә физкультурага караган хезмәтләр язып калдырган. Һәм шуның белән тарихка кирип калган. Без тарихлы халык, көрәшнең тамыры тирәндә. Ә һәр чорның үз батырлары бар. Шиһабетдин Мәрҗани 1818 елда Әтнә районының Ябынчы авылында туа. Күршедәге Ташкишу, Бухарадагы Күгеллеш, Самаркандтагы Ширгар мәдрәсәләрендә белем ала. 1850 елда Казанның беренче җәмигъ мәчетендә имам булып эшли башлый. Бираздан Казан мөхтәсибе итеп билгеләнә. Мәрҗани мәдрәсәсен ача, дин сабакларын бирә, шулай ук татарская учительская школада дин дәресләрен алып бара. Университет каршында археология, тарих һәм этнография җәмгыяте әгъзасы булып, аның эшендә катнаша. 1889 елның 18 апрелендә вафат. Бүген Кабан күле буендагы мәчет, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының тарих институты, Милли татар гимназиясе аның исемен йөртәләр. Галим, дин эшлеклесе, фәлсәфәче, тарихчы, мәгърифәтче. Күпләрегез бу рубрика белән татарның дахи улы арасындагы бәйләнешне эзли дә башлагандыр. Әллә ул да көрәшче дигән сорау башыгыздан уздымы?
Сіз хақлы, әйе. Егет вақытында аны тирә-якта көрәшче Шихаби дип йөрткәннәр. Ул көрәшне бик нык яраткан һәм һәр вакыт җиңүгә омтылган. 1915 елда Казанда чыккан Мәрҗани дигән китапта Садретдин хәзрәт дигән кешенең мондый истәлекләре бар. Көрәшкәндә Мәрҗәнинең шул гадәте бар иде. Йыгылганнар белән түгел, бәлки йыгучы баһадирлар белән көрәшүне сөя иде. Үзеннән бер мәртәбә йыгылган кеше илә көрәшми иде. Һәм дә ул кеше йыккан кеше белән дә көрәшми иде. Шын егетләр сүзе, шулай булмаса, мәйданга чыгып тору кирәк тә түгелдер ул. Сез ничек уйлыйсыз? Бүгінге әзерләгән сюжетлар шулар иде. Без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез. Хәбәрләшеп яшик. Адресыбыз экранда. Исән-имин булыгыз.